Дуслар, сәлам. Соңгы вакытта менә бик күп шундый бәхәсләр бар Сабан туйлар турында. Кемдер әйтә, мондый СВО барган чакта егетләребез илебезне саклаган чакта корал тотып, Сабан туйлар ясап, бәйрәм ясап яту килешми диләр. Бер яклап аларның сүзләре дөрестер. Икенче яклап карасаң, безнең милли бәйрәмнәребез болай да милли әһәнен югалтып барган татар халкына, үз телен онытып барган татар халкына, сүнеп пыскып яткан шушы милли әһәңне ничектер булдырып тора торган татар бәйрәмнәрендә битерсәк, тагын да халкыбызның ничектер күңеле сүнеп, бердәмлеген югалтып, ничектер югалып кала торган халәткә кертмим икән. Шуңа күрә, әлбәттә, теге яктан да, бу яктан да дөрестлек бардыр. Сез ничек уйлыйсыз? Минем шәхси фикерем шундый. Сабан туйлар булырга тиеш, әмма ләкин алар күбрәк авылчарак, гадирәк, милли әһәң белән ниндидер шайтан туена әйләндермичә, харам эчемлекләр эчмичә, гармуннар тартып, атлар чабыштырып, көрәшләр үткәреп, чын авыл рухында үтәргә тиештер дип уйлыйм. Сез ничек уйлыйсыз? Үз фикерегезне языгыз әле моның турында.